أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين، ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. Әссәламү алейкум, газиз дин кардәшләрем! Хәерле көн, бәйрәмгә килгән кунаклар! Барыгызны да олуг бәйрәм, Корбан гаете белән тәбрик итәм. Гает ул, табыннар муллыгы, рәхимлелек, бердәмлелек һәм кешеләрнең ихлас, ихлас бердәмлеге бәйрәме. Корбан гаете белән котлау өчен сәхнәгә Түбән Кама районы мөхтәсибе, шәһәр үзәк мәчете имам-хатыйбы Салих хәзрәт Ибраһимовны чакырабыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, мөхтәрәм газиз кардәшләрем. Аллаһның рәхмәте белән менә шундый Аллаһның нимәте үзебез күрәбез. Сәхнәгә менгәндә җәмәгать алай каушамый идем, менә хәзер каушап басып торам. Чөнки бик борчылдык. Үзегез күрдегез, нинди яңгырлык иртә булган иде. Әмма ләкин, ну, балаларның гөнаһлары юк теләй бит. Алар бит әзерләнгәннәр. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә үзе бирүче. Әмма ләкин менә ошбу җыелышта әле күп-күп төрле-төрле хикмәтләр бар, җәмәгать. Беренчедән, безнең балаларыбыз. Безнең балаларыбыз әзерләнеп Коръән аятларын, төрле-төрле чыгышларын үзләре борчылып, менә сөйлим әле, менә үземне күрсәтим әле. Әмма ләкин ошбу изге ниятләр алар, әлбәттә, чын күңелдән ошбу сабый баланың Бар гыйбадәт кайчан адәм баласы Аллаһ белән араны оештыра. Мөнәсәбәт оештыра. Бу гыйбадәт дип атала. Абд, ягъни кол. Бар муамәлә кайчан кешеләр үзара үзара мөнәсәбәт оештыралар. Менә бу сабый балалар, алар бәләкәй чактан менә шулай үзара хәерле сүзләр сөйләшеп, бер-берсе белән ассаламу алейкум дип исәнләшеп, бер-берсенә дога кылып, менә шулай үз тормышларын башлыйлар, әлхәмдулилла. Безгә зурларга, әлбәттә, бу үрнәк. Әйе, күбебез әле күп нәрсә белмибез, өйрәнәбез, мәчеткә йөрибез. Хәтта күп нәрсәне безгә безнең балаларыбыз өйрәтә. Бәлки син китап укыгансың кайчандыр, вәгазь тыңлагансыңдыр, әмма ләкин синең балаң лагерьдан кайткач, мөселман лагерьдан, сиңа ниндидер хәдис сөйли. Ниндидер дога. Әти, әни, кара әле, мин менә шундый-шундый дога өйрәндем дип. Һәм син шул догага, шул хәдискә икенче күз белән карый башлыйсың. Чөнки ул синең балаңнан чыга. Шуңа күрә менә шундый чаралар, әлбәттә, ул кирәк. Баланың аның эчтәлектә булган, эчендә булган теләкләре, моң-зарлары алар чыгарга тиеш. Әмма ләкин ничек чыгарга тиеш? Хәерле сүзләр белән, хәерле догалар белән һәм әлбәттә ул сабый балада, ул гөнаһсыз сабый балада, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә менә шул моң-зарларны, менә шул теләкләрен кабул кыла. Шуңа күрә үзем сөйлим, үзем борчылам, әйтәм, озакка микән менә шундый кояшлы һава торышы. Шуңа күрә дога кылыйк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм яңгыр каты яуса, ул дога кыла иде: Аллаһумма хавалейна ва ла алейна. Я Раббым Алла, яңгыр яусын, әмма ләкин монда түгел. Хавалейна ва ла алейна. Ягъни яңгырсыз булмый. Яңгыр булсын, әмма ләкин менә хәзер монда яңгыр яумас. Шуңа күрә шул сүзләрне, шул догаларны кылып торыйк, ә безнең балаларыбыз катнашсын. Алар әзерләнгәннәр. Һәм җәмәгать Корбан бәйрәм, ул инде шундый бәйрәм, ул гаилә бәйрәме. Шуңа күрә монда безнең майданда Аллаһның рәхмәте белән төрле-төрле чаралар оештырабыз. Төрле-төрле э, мероприятие дип әйтәбез инде. Менә э, монда читкә генә чыксагыз, балаларга бик кызык булачак. Шуңа күрә, әй, монда гына түгел, сәхнәдә генә түгел, сәхнәдә бөтен чаралар беткәч, без таралабыз җәмәгать, ярыймы? Таралабыз, ял итәбез иншалла, Аллаһка шөкер итәбез, күккә карап, агачларга карап, Аллаһка шөкер итәбез. Шундый имин заманада яшибез, шундый мул заманада яшибез. Үз балаларга барып, карап, куанып, алар өчен дога кылып яшик җәмәгать. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Салих хәзрәт, котлауларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Ә хәзер сезне бүген гаилә паркында булачак Гает бәйрәменең программасы белән таныштырырбыз. Гаилә паркында бәйрәм бик күп кызыклы һәм файдалы мастер-классларны, остаханәләрне, уен-бәйгеләрне үз эченә ала. Шулардан сез кул эшләре ярминкәсен дә карый аласыз. Ярминкәдә теккән, чиккән, бәйләгән һәм ясаган әйберләрне күрерсез. Сегодня в парке «Семья» для вас представлены различные интересные ярмарки, полезные мастер-классы, спортивные состязания. Приглашаем всех вас принять участие на ярмарке ремесел, которые будут идти по различным направлениям, где каждый для себя найдет что-то интересное. Шулай ук кызларга яулык ябу буенча да мастер-класс эшли. Бүген паркта Милли китапханәнең Корбан гаетенә багышланган китап күргәзмәсе дә була. Шулай ук менә бу арада Кванториум балалар технопаркы оештырган мастер-класс сезгә бик ошар. От магазина Райхан вы сможете приобрести палантины, платки и прочие сопутствующие товары. Здесь же пройдет и мастер-класс по завязыванию платков. Также на территории парка вы можете посетить и, и ознакомиться с выставкой под названием «Татарские богословы о Курбан-Байрам». Шулай ук яшь рәссамнарга Яшь рәссамнар аллеясы да эшли. Анда сез Татарстан мәчетләре белән танышырсыз. Мультфильм геройлары булып киенгән аниматорның уеннары да бик күңелле. Паркта кызлар кулларына хынадан бизәк тә ясата алалар. Хотите познакомиться с оригинальными, красивыми мечетями нашей республики? Тогда обязательно загляните и на аллею юных художников. Для вас они представили выставку под названием «Мечети Республики Татарстан». На территории дети весело могут провести время с аниматорами, а девушки украсить себя росписью хной на руках. Шулай ук монда биредә генә Актай мәктәбе понилары да бар. Сәхнәдә тамаша беткәч һәм мастер-классларны да караганнан соң, спорт ярышларында, милли уеннарда катнаша аласыз. Ул уеннар сәгать икедә башлана. Палатка-магазиннарда сезне хәләл ашамлыклар, тәм-том көтә. Конно-спортивная школа «Актай» предлагает для вас катание на пони. А с двух часов начнутся спортивные состязания, веселые старты, национальные игры. Паркта сезнең өчен махсус медицина да үзәге эшли. Паркта табын корып, бәйрәм карап, мастер-классларда, ярышларда, уеннарда катнашып, көнегезне күңелле үткәрегез. Тематика наших мероприятий разнообразна. Для вас будут работать и Центр медицинской профилактики, где вы найдете для себя информацию о профилактике различных заболеваний. Мы желаем вам весело и с пользой провести время. Әйе, бәйрәм программасы бик бай икән. Рәхәтләнеп күңел ачырга була. Малайлар, кызлар, викторина сорауларына дөрес җавап бирсәгез һәм спорт ярышларында актив катнашсагыз, махсус фишкалар җыеп барырга онытмагыз. Ул фишкалар сезгә бәйрәм бүләге алу өчен кирәк булыр. Кем күбрәк фишка җыя, шул призга ия була. Призлар спорт уеннары уза торган мәйданчыкта махсус палаткада бирелә. Ә хәзер сәхнәдә шәһәребез мәктәпләрендә укучы малайлар һәм кызлар. Корбан, мал-мөлкәтнең пакълыгы. Фәкыйрь, мескеннәрнең шатлыгы. Аллаһуга мәхәббәтнең шатлыгы. Мөбарәк булсын гаетләр, Төзәлсен хаталы калебләр. Ислам өммәте чәчәк атсын, Иманлы бәндәләр һәрчак артсын. Бәйрәм килде безләргә, Бәйрәм итик безләр дә. Җир йөзендә бәйрәмнәр күп. Һәм булачак һәр заман бәйрәмнәрнең бәйрәмен алып килә безгә корбан. Бәйрәм көнне, әй күңелле, һәр мосылман кешегә, Ислам нуры гел балкысын барчабызның өендә. Биек мәчет манарасы, кыйбла якты ярым ай. Аллаһу әкбар, Аллаһу әкбар, азан әйтә бер малай, азан әйтә сузып-сузып. Чын күңелдән тырышып, кечесе, кечесе, олысы тыңлый мондый азан тавышы. Аллаһу ак Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Әшһәду ән ла илаһа иллаллаһ. Әшһәду ән ла илаһа иллаллаһ. Әшһәду әннә Мухәммәдән расулуллаһ. Әшһәду әннә Мухәммәдән расулуллаһ. Хәйя алас-салаһ. Хәйя алас-салаһ. Хәйя алал-фәлах. Хәйя алал-фәлах. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Ла илаһа иллаллаһ. Безнең балалар Корбан бәйрәменә багышланган көй дә өйрәнделәр. Аларга сүз бирик. Дөнья теле кайчак танып булмый, Кайда аклык, кайда каралык. Бер гөнаһсыз ап-ак чәчкәләрдә Җил-давылда бетә каралык. яхшылык. Бисмилләһ дип булсын һәр эшең. Бәхет, тәүфыйк сорыйм бер Аллаһтан. Дога белән көнем башлана. Абынсам да, бер көн егылсам да, Рәхмәтеңнән, Раббым, ташлама. Рәхмәтеңнән, Раббым, ташлама. Ә хәзер кызлар Габәсә сүрәсеннән аятьләрен укып бирәләр. Шушы аятьләрнең тәрҗемәсе дә сезнең игътибарыгызга. Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Фәльянзурил инсану иля таамих. Пусть посмотрит человек на свое пропитание. Әннә сабабнал ма'а сабба. Мы проливаем обильные ливни. Сумма шакакнал арда шакка. Затем рассекаем землю трещинами. Фәәмбәтнә фиһа хәббә. И взращиваем на ней зерна. Вә гыйнәбән вә кадбә. Виноград и люцерну. Вә зәйтүнән вә нәхлә. Маслины и финиковые пальмы. Вә хәдаика гөлбә. Сады густые. Вә факиһәтән вә әббә. Фрукты и травы. Мата'ан ләкум вә лиән'амикум. На пользу вам и вашей скотине. Субханаллах, вальхамдулиллах, ва ла илаха иллаллах, валлаху акбар. Субханаллах, вальхамдулиллах, ва ла илаха. Бу бәйрәм шатлыклы вакыйга. Мөселманнар бер-берсенә кунакка йөрешәләр һәм бәйрәм ашы тәмле һәм төрле була. Бу көнне әниләр төрле тәмле ризыклар пешерәләр. Әйдәгез, хәзер балаларны тыңлап үтик әле. Өйдә әниләр белән нәрсә пешерәләр икән? Әни пәрәмәч пешерә, вак итеп, тәмле итеп. Без томда чәй эчәбез, бергәләп, тәмле итеп. Мин дә әнигә пәрәмәчләр ясарга булыштым. Үзең эшләгәч тәмле була. Кирәк эшләп ашарга. Биллахи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллахи раббил галәмин. Корбан бәйрәмне көнне һәркем кунак чакыра, тәмле татлы ризыкларны татар халкы ярата. Минем әни коймакларны шундый тәмле пешерә, телеңне йотарсың, ашап карасын менә. Әгъузу биллахи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллахи раббил галәмин. Минем әнием дә татар ашларын бик тәмле пешерә. Бәйрәмнәрдә кунаклар килгәндә кош телен пешереп куя. Әгъузу биллахи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллахи раббил галәмин. Бисмилла, бисмилла. Маша Аллаһ, карагыз әле, кызлар, бәйрәм табыны да әзер булды. Бәйрәмгә әбиебезне дә чакырган идек. Килми калмас, көтәбезме? Көтәбез, көтәбез. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткән, бер-берегезгә бүләк бирешегез, бер-берегезне яратырсыз. Корбан гаете көннәрендә бу гамәлләр бик ачык күренә. Чынлап та, мөселманнар күп итеп корбан чалалар, мохтаҗларга ит тараталар. Аш үткәрәләр, бүләкләр тараталар. Шулай итеп, мөселманнар арасында нәрсә арта? Дуслык, мәрхәмәт, сөенеч арта. Бисмилла, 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 бисмилла. Кадерле балакайларым. Вәаләйкүмәссәлам вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Рәхим ит, әбекәй, түргә уз, бәйрәмебез күңелле үтсен. Бик бик шатланып утырам сезнең белән. Эй, субханалла. Бисмилла. Әйдәгез әле балакайлар, бер дога кылып алабыз. Раббана анзилна мунзилан мубаракан ва анта хайрул мунзилин. Я Раббым Алла, безне хәерле, хөрмәтле урыннарга урнаштыр. Әлхәмдүлилләһ, бигрәк матур итеп җыелышкансыз сез. Субханалла, менә күпме нигъмәтләр монда. Кайчан сез җитештегез шулай? Әни белән пәрәмәч ясарга булыштым. Бик уңдыргансыз, субханалла. Мин әни белән коймаклар пешердем. Мин, мин, мин әбиемә кош телен пешерергә булыштым. Субханаллах, нинди уңганнар икәнсез. Мин дә буш кул белән килмәдем. Мин сезгә тәмле конфетлар алып килдем. Рәхәтләнеп чәйләр эчәрсез. Менә бит. Эх, ничек күңелле сезнең белән. Эй, балалар. Без шулай очрашкач, инде әйдәгез әле вакытларны бушка үткәрмик. Бераз каникул булса да, бераз гыйлемнәребезне яңартып алыйк. Әйе, альхамдулилләһ, менә балалар, Аллаһның рәхмәте белән Зөлхиҗҗә ае килеп җитте. Әбекәй, корбан тарихларын сөйләп күрсәтикме? Бик рәхәтләнеп тыңлар идек, әйдәгез әле, әйдәгез, балакайларым. Ибраһим алейһиссәламнең көтеп алган улы туды. Үсеп җитеп Исмәгыйльне бик матур малай булды. Бу гаилә матур гына, сөенешеп яшәгәндә, бик җаваплы фарман килде. Аллаһтан көтмәгәндә, сөекле улы Исмәгыйльне корбан итергә кирәк, Аллаһ ризалыгы өчен, иншаллаһ, түзәр йөрәк. Әгәр җаным кирәк булса, Хак Тәгаләм Аллаһка, мин шатланып риза булам, кирәк соңга калмаска. Яратучыбыз хикмәт иясе, Ул рәхимле, шәфкатьле, сүздә торган ата улга мәрхәмәтлек күрсәтте. Ибраһим алейһиссәлам Аллаһка тәвәккәл кылды, Исмаилнең гомерен Раббыбыз саклап калды. Аллаһ Сүбхәнә вә Тәгалә күктән сарык иңдерде, кан да, җан да кирәк түгел аңа, кешелеккә ул шуны белдерде. Корбан чалу йоласын шул вакытлардан бирле ата-бабаларыбызга Аллаһ Тәгалә үзе бирде. Көр, сау-сәламәт көр сарыкны сайлап алып чалабыз, дин кардәшләргә, дин Дин кардәшләргә өләшеп, Аллаһ ризалыгын алабыз. И, Аллаһның рәхмәтләре булсын, улыкайларым, сезгә. Бик эчтәлекле итеп сөйләдегез. Әйе, чыннан да Зөлхиҗҗә ае Аллаһның тагын да бер яраткан ае. Ә безнең мөселманнар өчен ул тагын да бер форсат булып тора Аллаһка якынаю. Чөнки бу айда, әйе, дөрес әйттегез, корбан һәм хаҗ гамәлләре үтәлә. Ә менә минем тагын да, әйдәгез әле, балалар, беләсем килә. Менә Коръәндә Аллаһ Тәгалә корбан турында берәр сүрә иңдердеме? Әйе, бар. Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Инна а'тайнакал кәүсәр, фасалли ли раббика ванхар, инна шани'ака һуәл абтар. Раббың ризалыгы өчен намаз укы һәм һәм ятимнәргә ашатыр өчен корбан чал. Әй, кызым, Аллаһның рәхмәте булсын. Әйе, бик дөрес. Ярар. Әй, балалар, Ә менә пигам, ничек сез уйлыйсыз, пигамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә хәтлек э, башка өммәтләр корбан чалганнар микән? Әйе, моңа дәлил буларак Хаҗ сүрәсенең 34 нче аяте килә. Вәликулли уммәтин җәгальна мәнсәкән лиязкуру исмаллаһи аля ма разакахум мин баһиматил ан'ам. Фәиләһукум иләһу вахиду фәләһу әслиму вә бәшширил мухбитин. Сезгә кадәр яшәгәннәр өчен дә корбан чалу корбан чалуны өйрәттек. Корбанлык өчен без аларга биргән дөя, сыер, сарыкны чалганда, Аллаһ исемен зекер итсеннәр, телгә алсыннар. Сезнең иләһегез, бердәнбер Аллаһ, аңа буйсыныгыз. И, кызым, Аллаһның рәхмәте булсын, Аллаһ кабул итсен. Ә, димәк, инде менә корбанга төрле малны чалырга ярыймы? Юк, корбан чалу өчен дөя, сыер, сарык, кәҗә маллары гына, кәҗә маллары гына ярый. Әмма әтәч, тавык, үрдәк корбан итеп чалынмый. Чөнки Хаҗ сүрәсенең 34 нче аятендә Бәхимәт әл-Әнгам дип килә. Ә Бәхимәт әл-Әнгамгә дөя, сыер, сарык, кәҗә маллары гына керә. Аллаһның рәхмәте булсын сиңа да, кызым. Алайса миңа сөйләп бирегез әле, корбанга чала торган дөя ничә яшьтә булырга тиеш? Дөя биш яшьлек булырга тиеш. Бисмилләһи Аллаһу әкбәр. Корбан чала мөселман, мохтаҗларны сөендерә. Ул Аллаһка буйсынган. Аллаһның рәхмәте булсын, Аллаһ кабул итсен. Ярар, дөянең яшен белдек. Ә менә сарык, тәкә ничә яшьтә булырга тиеш? Алар алты айдан да яшьрәк булырга тиеш түгел. Мөслим җыентыгындагы хәдистә әйтелгән, Әгәр үзегезгә авыр булмаса, тиешле яшенә җитмәгән малларны чалмагыз, ә сарыкны, ярты яшьлек булса, чалыгыз. Әлхәмдүлилләһ, искә төшереп алдык, әйе. Безнең инде сыер калды һәм нәрсә калды әле? Кәҗә калды. Әйдәгез әле, алар ничә яшьтә булырга тиеш? Кәҗә бер яшьлек булыр, кәҗә бер яшьлек, ә сыер ике яшьлек булырга тиеш. Бик дөрес, улым, Аллаһның рәхмәте барыгызга да. Әйе, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Балалар, ә менә сез ничек уйлыйсыз, пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләм Үзе нинди корбан чалырга яраткан икән? Мин беләм, әби, хәдистә килә, Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм корбан чалырга ниятләгәндә, гадәттә, корбанлыкка симертелгән ике зур тәкә сатып алган иде. Сөбханалла, машаллаһ, әлхәмдүлилләһ. Ә балалар, ә ни өчен ул ике корбанны чалган икән, беләсезме? Ярар, ансын үзем әйтим инде. Әйе, балалар, ике корбанны чалган. Бер, бер корбанны ул үзенең гаиләсе исеменнән чалган. Ә икенчесе инде ул безне яратып, безне кайгыртып, ул э, үзенең өммәте өчен чалган. Менә, әлхәмдүлилләһ, аңладык инде. Әй бит, искә дә төшердек. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, булдырдыгыз. Ярар, сезнең белән шундый рәхәт, шундый күңелле. Димәк, инде менә болар тагын да искә төшереп алса, әйе, пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вәсәлләм ул иң матурын, иң симезен сайлап алган корбанлыкка. Һәм инде без дә аның үрнәгендә үзебезгә матурны, зурны һәм инде бер кимчелексез малларны корбанга сайлап алырга кирәк була, әй бит. Һәм инде Аллаһ Тәгаләдән без сорыйбыз, Я Раббым Аллам, барча мөэмин мөселман кардәшләренең э, корбаннарын кабул ит. Э, хәзерге вакытта хаҗ гамәлләрен үти торган кардәшләребезнең дә хаҗларын кабул ит, Я Раббым Аллам. Һәм инде безгә дә сорыйбыз синнән, Аллаһ Тәгаләм, безгә дә, барчабызга да барырга насыйп ит. Амин. Сезнең белән шундый рәхәт, шундый күңелле. Әмма дә ләкин балакайлар миңа китәсе дә кирәк бит инде. Юк, юк, әби, нинди китү ул? Син, син, сез белән шундый рәхәт. Эй, кызларым, сезнең белән дә шундый рәхәт, шундый хәтлек рәхәтләнеп искә алып алдык. Әй бит күпме гыйлем өйрәндек. Әйе, бер дә борчылмагыз, көн әнә нинди матур. Карагыз әле ничек матур урамда. Эй, субханалла, рәхәт, әйме? Мин инде сезнең яныгызга тагын да кич белән кереп чыгармын, ярыймы? Ярар, балакайларым. Әбикәй, менә сиңа Корбан бәйрәме бүләге. Миңамы? Ой, субханаллах. Аллаһ Тәгалә сезне дә шулай шатландырсын. Егетләр, әйдәгез әбине озатабыз. Озатып та куялар, субханаллах. Ә хәзер игътибарыгызга Кызлар башкаруында Нашид, Ар-Рахман. Тормышлар бәрәкәтле, матур булсын дип. Көндә дога кылабыз. Безгә ныклы иман тәүфик бир дип, Аллаһ Тәгаләгә ялварабыз. Ар-Рахман, Ар-Рахим, Әл-Малик, Әл-Куддус, Әс-Сәлам, Әл-Муъмин, Әл-Муһаймин, Әл-Азиз, Әл-Җәббар, Әл-Мутәкәббир, Әл-Халик, Әл-Бари, Әл-Мусаввир, Әл-Гаффар, Әл-Каһһар, Әл-Ваһһаб, Ла илаһа илляллаһ, безгә ныклы иман бирче син. Ла илаһа илляллаһ, безгә ныклы иман бирче син. Әр-Раззак, Әл-Фәттах, Әл-Алим, Әл-Кәбир, Әл-Басит, Әл-Хафиз, Әр-Рафи', Әл-Музил, Ла илаһа илляллаһ, төрле белемнәр биргән, туры юлдан барыр өчен, гыйлем алыгыз дигән, гыйлем алыгыз дигән. Пускай же в день Курбан-Байрам мир и покой приходит к вам. Пусть каждого Аллах хранит и всех сегодня Он простит. С праздником Курбан-Байрам поздравления шлю я вам. Пожелать хочу всех благ, чтоб был милостив к вам Аллах. Ваши жертвоприношения все зачтутся без сомнения. Жертва сделана, а значит будет счастье и удача. Корбан чалу, гыйбадәт, якынаю Аллаһка, гөнаһлардан пакьлану һәм ашыгу савапка. Аллаһ бар һәм бер, тыңла син аны, гөнаһлар кылып, бозма дөньяны. Сүбхәналлаһ, вәлхәмдүлилләһ, вә лә иләһә илляллаһ, валлаһу әкбәр, вә лә хәүлә вә лә куәтә илля биллаһил алийил азыйм. Дөнья бирелгән имтихан өчен, яшә син җирдә, түгел үз көчең. Сүбхәналлаһ, вәлхәмдүлилләһ, вә лә иләһә илляллаһ, валлаһу әкбәр, вә лә хәүлә вә лә куәтә илля биллаһил алийил азыйм. Рәхмәт, малайлар, кызлар. Сәхнәдән кереп китми торыгыз. Бәйрәм бүләксез булмый ул. Сез халыкка бик матур тамаша бүләк иттегез. Үз чиратында, шәһәр үзәк мәчете җитәкчелеге дә сезгә гает күчтәнәче әзерләде. Өегезгә кайткач, бәйрәм табынында әти-әниләрегез белән, туганнарыгыз белән сыйланырсыз. Аллаһның рәхмәте яусын! Үзегезгә тагын бер мәртәбә рәхмәт. Аллаһ Тәгаләгә, Аллаһ Тәгалә барыгызга да динебезнең, милләтебезнең асыл егетләре, горур кызлары булып үсүне насыйп әйләсен. Гает бәйрәменә багышланган тамашаны татар халкының олы олы шагыйре Габдулла Тукай шигыре белән тәмамлыйбыз. Төшә искә Гарәфә кич яткан чагым, Уйлап кайчан таң дип ул атмаган таңым. Тәти читек, тәти күлмәк-ыштаннарны Баш астына өеп куеп яткан чагым. Таң алдыннан ялгыш йоклап киткән чагым, Төшемдә дә нурлы бәйрәм көткән чагым. Әнкәемнең тавышы колагымда, Гает җитте, тор, аппагым, тор, аппагым! Таң аткачтын урам буе чапкан чагым, Мәгъсуманә ләззәт, хозур тапкан чагым. Корбан ите, төрле тәмле аш өстенә Гает укып, көлә-көлә кайткан чагым. Киләсе елдагы гаетләргә кадәр сезнең белән саубуллашабыз. Сәхнәдәге бу тамашабыз тәмамланмаса да, паркта сезне төрле мастер-класслар, спорт уеннары, кызыклы ярышлар, сәүдә рәтләре көтә. Бәйрәмнәребез мөбарәк, табыннарыбыз түгәрәк, гаиләләр бәхетле, күгебез аяз, дөньялар тыныч һәм имин булсын. Әссәламү алейкум!